Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле кунаклар, безнең татар милли хәрәкәте Екатеринбургта әле әйтеп үткәнчә Хәйдәр әфәнде 80-нче елларның соңыннан 90-нчы еллардан бирле килә. Элек бездә монда Татар-башкорт мәдәният үзәге булса, шул базада без 25 ел элек шул активистлар белән төзедек безнең Свердловск өлкәсе татар милли мөхтәриятенең автономиясен. Әле һаман шул эшләп килә. Менә хәзер өченче җитәкче безнең, беренчесе Шарафуллин иде, Артур хәзрәт һәм Алик әфәнде. Эш, әлбәттә, тәүге адымнарда безнең, әле әйтеп үткәнчә, үзебезнең телевидениедә була торган иде минем илем. Ул турада бәлки Сәрия ханым сөйләп тә китер вакыт булса. Радио. Ул вакытта башлап җибәргәндә һәрбер районда Свердловскийның, Екатеринбургның һәрбер районда үзенең филиаллары була торган иде. Мин менә Октябрьский районда, башка Киров районында, Железнодорожный районында, бар районнарда безнең МКАД эшләп килде. Соңыннан безнең Марс әфәнде чит илгә киткәннән соң, ул безнең эшләр әзрәк сүнеп торды. Соңыннан безнең Артур хәзрәт килгәннән соң, тагы да безгә менә энергия өстәлде, безнең үзебезнең мөхтәрият кырына халыклар туплана башлады. Менә күреп торасыз, монда безнең арада Хәзинә оешмасы да, безнең хатта Шөфхәт әфәнде Мәҗит Гафури ул да безнең кырга килеп, безнең белән эшли башлады. Яшен, татар-башкорт мәдәният үзәге Мирас, барыбыз да без менә монда тупландык. Рәхмәт, әлбәттә, бу бинаны биргән безнең Алик әфәндегә. Менә шул бинада без Артур хәзрәт җитәкчелегендә шунда тупландык. Ярай, озак, озак сөйләп тормыймын инде. Барысына да менә рәхмәт белдерәсем килә. Рәхмәт кунакларга, рәхмәт безнең җитәкчеләргә. Киләчәктә әле безнең эшләр күп. Әле Илдар Ирекович әйтеп үткәнчә, безнең иң төп мәсьәлә татар теле. Татар теле. Менә мин кайсы бер вакытта әйтәмен инде. Элек әле без эшләр 80 елларда башлап җибәргән чакта эшне менә шулай 60-70 кеше җыелабыз, безнең арада бары бер 4 кеше генә татар телен белмидер. Ә хәзерге вакытта мин бу аудиторияне алмыйм, башка җирдә 60-70 кеше җыелсак, алар арасында бары 3-4 кеше генә татар телендә чыгыш ясый ала, сөйләшә ала. Әлбәттә, бу бик кызганыч хәл. Без менә шул татар телен үстерер өчен ниндидер үзебез өлеш кертергә тырышабыз инде. Кошмада менә әйтеп, әйтеп үткәнчә татар телен укыталар. Монда безнең яшьләр татар телен укыталар. Ну, ул барыбер бик аз. Бик аз. Ничектер татар телен саклау өчен, әлбәттә, татар мәктәпләре кирәк. Менә татар мәктәпләрендә ул предмет буларак атнага 1-2 сәгать кенә керергә тиеш түгел, ул күбрәк. Ниндидер икенче төрле программа белән ул татар телен укытырга кирәк. Хәзер игътибар итегез, менә татар авылына барсагыз, элек бер 20 ел элек барганда, мин татар авылларында күп йөримен. Анда татар балалары татарча сөйләшеп, исәнләшеп йөри торганнар иде. Менә бүген барып карагыз, безнең Краснофин районынамы, башка районнардагы татар авылларына, авылларына. Анда татар балалары сезнең белән татарча исәнләшмиләр. Русча исәнләшәләр. Без менә ничек телне югалтабыз. Монда безгә оптимист булу да нык кирәкми. Менә Баязит Хаки әйткән бит инде, 200 елдан соң безнең татар теле бетә дип. Без әгәр дә ниндидер өлеш кертмәсәк, һәрберебез, ул шулай булып та чыгачак. Шуның өчен без нинди дә өлеш кертергә тиешбез. Ул депутатлар үзләренең ягынан ничектер безнең телне саклау буенча, ә без үзебез без җәмгыяти оешма, җәмгыять оешмасы, без ничек телибез, йөрибез, теләмибез, йөренмибез. Шулай да без таләп итәргә тиешбез, сорарга тиешбез. Татар телендә укытсыннар иде, безнең монда өлкәдә татар класслары гына, татар мәктәпләре, татар детсадлары булсын иде, балалар дип таләп итәргә кирәк. Менә мин кызып киттем. Сүзне бетерәм дигән идем, менә шул татар тел дигәч тагы сөйләй башладым. Рәхмәт барыгызга да. Җибәрәбез.